Вячеслав Федоров Зей шәһәрендә туган биреге Әлмәт һәм Бөгелмә епископы Мефодий чакыруы буенча кайта. Ширкәүдә 9 ел хезмәт итә. Бу вакыт эчендә аны Казан, Түбән Кама мәхәлләләре үз итә. 10 сентябрьдән Иерей Вячеслав Изге Троица соборы настоятеле булып тора. Аның яшьләрне рухи юнәлештә тәрбияләү буенча тыгыз хезмәттәшлек итүдә, шулай ук соборны төзекләндерү буенча да планнары зурдан. Я бы хотел много что вообще поменять в храме. Ну, скажу откровенно, я принял храм в таком состоянии, ну, стены черные, да, так скажем, много копоти, много что не сделано, допустим, надо поменять целью на данный момент. То есть храм требует ремонта. Поэтому, я думаю, с Божьей помощью будем налаживать диалог и с административной властью города, будем сотрудничать в этом плане. Я бы хотел бы этого. Я бы хотел бы здесь реализовать хорошую воскресную школу. Вячеслав Атакай һәр яклап гыйбадәтханәгә килүчеләрнең ярдәменә өметләнә. Хатыны белән 4 бала тәрбиялиләр.